Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Юллардагы хукук бузуларны кисәтү буенча профилактик эшләр дәвам итә. Төш клиникасы уникаль аппаратлы булды. Тамшыдан күл жыйыла, ярдәм кулын сузып сабый исәнлегенә хәйрия йөгерү акциясе үтте. Юллардагы куркынычсызлык белән бәйле хукук бузуларны кисәтү буенча профилактик эш дәвам итә. Әлмәт районы дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре чираттагы акция үткәрде һәм җәяүлеләрне юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакырды. Юлларда баланың тормышы һәм иминлеге өлкәннәр үрнәгенә бәйле булуын искәртте. Безопасный переход акциясы башка профилактик чаралар кебек бала чактан гомер буена кирәкле кагыйдәләрне сеңдерү бурычын үти. На нерегулируемом пешеходном переходе проходит акция «Безопасный переход». Участники – это инспекторы ГИБДД, активисты движения первых и работники ГБУ «Безопасность дорожного движения». Алдынгылар хәрәкәте активистлары блиц сораштыру уздырды һәм җәяүлеләр юлларда үз-үзләрен куркынычсыз тоту кагыйдәләрен беләме икәнне тикшерде. Үтеп баручыларга җәяүлеләр өчен белешмәлекләр тапшырылды. Почему именно здесь? Дело в том, что летний период, каникулярное время, дети немножечко могут потерять бдительность, они много времени находятся на улице, поэтому еще и еще раз напомнить и детям, и взрослым, как правильно и как безопасно вести себя на дорогах. На это направлена сегодняшняя наша акция. Алдынгылар хәрәкәте активистлары җәяүлеләр белән сөйләшкәндә, җәяүлеләр кишү кагыйдәләрен искә төшерәләр, өлкәннәргә һәм үз яшьтәшләренә сөйлиләр һәм юлларда хәвефсез тәртип кагыйдәләре турында белемнәрен ныгыталар. Хочется сказать, чтобы к нам присоединялись не только дети, но и родители. Движение первых – это детская организация, которая будет развиваться сейчас по всей России в 13 разных направлениях. И каждый ребенок может найти свое любимое увлечение. Вильдан стоматология клиникасы заманча денталь микроскоплы булды. Әлеге җиһаз белән эшләү буенча төш табиблары һәм ассистентлар өчен азнакайда шәхси офис курслар уздырылды. Денталь микроскопның өстенлекләре белән безнең коллегаларыбыз да танышты. Илмира Шарифуллина дәвам итә. Чараның максаты табибларны тешләрне тагында сыйфатлырак дәваларга, пациентларга ярдәм итәргә өйрәтү. Шул ук вакытта заманча стоматологияның барлык техник мөмкинлекләрен, шул исәптән операцион теш микроскопында бик грамоталы һәм уңайлы куллану. Врач при лечении зуба начинает видеть такие мельчайшие детали внутри каналов, внутри самого зуба, внутри системы корневых каналов, что позволяет доктору наиболее тщательно и наиболее качественно выполнить свою работу. Белгечләр әйтүенчә, микроскоп ярдәмендә табиб үз эшен җентекләп һәм сыйфатлы башкара ала. Хәзерге стоматологиядә микроскоп аерылгысыз мөһим һәм бик кирәкле җиһаз санала. Клиника Вильдан в городе Азнакаево приобрела себе вот такого красавчика, вот такого помощника. Данная модель обладает встроенной системой фото-видеофиксации, то есть доктора могут сделать до лечения снимки состояния зубов пациента. Сүз уңайыннан, клиниканы Рәшид Вильданов 1998 елны шәхси йортында теш кую үзәге буларак ачып җибәрә. Тора-бара бирегә тәҗрибәле табиблар килә. Бу хакта клиника җитәкчесенең бер туган энесе, врач-ортопед Флюн Вильданов әйтеп узды. Безнең бөтен үзебездә снимоклар ясыйбыз, панорамный снимоклар дип әйтәбез. Менә бер төшергәндә авыздагы бөтен тешнең хәле күренеп тора. Без менә снимокта А4 кагазында фотография ясап бирәбез. Бүгенге көндә клиникада төрле дәрәҗәдә стоматология хезмәтләре күрсәтелә. Рентгенологик диагностика, кариес һәм пульпетны дәвалау, имплантация, компьютер томографиясе кабинетлары эшли. Сәламәт тәндә сәламәт акыл диләр. Әгәр тешләрегезне авыртусыз, сыйфатлы итеп дәвалыйсыгыз килсә, Вильдан клиникасы ишекләре сезнең өчен ачык. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе.
3 yıl rəttən Әлмәттә воздух дип исемләнгән заманча хореография фестивале узды. Бию мөхитенә шумдырган әлеге һава фестивале Лето Каракүз этно-мәдәни фестивале кысаларында 3 көн дәвам итте. Илебезнең әйдәп баручы хореографларыннан бию спектакльләре һәм пластик перформансларны Линә Хасаншинада күреп кайтты. Хава фестивале 2 өлештән торды. Көндез хореографияны үз итүчеләр өчен уку программасы узды. Ә кичләрен бию сәнгатының су кебек өчүчеләр тамашачыларны сөендерде. Бию ул иң борынгы һәм үзенә күрә башка бер сәнгать дөньясы. Бию аша теләсән инде хис-тойгыларны күрсәтеп була. Мастер-классларны Татарстан һәм Россиянең танылган сәнгать эшлеклеләре, танылган бию проектлары җиңүчеләре үткәрде. Мастер-классы идут по 3 часа, то есть 6 часов погружения в образовательную программу днем. Это просто очень круто и невероятно. Участники из разных городов России, нашего Татарстана. Здесь есть как и Самара, Санкт-Петербург, Волгоград, Альметьевск, Набережные Челны, Казань. География большая. Мәдәният, сәнгатькә якынаю мөмкинлеге өчен шәһәрбез халкы һәм кунаклары нефтчеләргә рәхмәтле. Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән һава фестивале кысаларында нефтче мәдәният сараенда узган мастер-классларда катнашу түләүсез иде. В каждом номере есть особый скрытый контекст и смысл, который может зритель не понять, но мы постараемся движениями и харизмой донести до зрителей, чтобы им было приятно смотреть. Каракүз скверында узган чыгышларны карауда гадәттәгечә бушлай оештырылды. Спектакльләр һәм хореографик перформанслар заманча хореография дөньясына шумдырды һәм кабатланмас хис кичерешләр бүләк итте. Воздух заманча хореография фестивале яңгырлы ялларга карамастан бары уңай хатирәләр генә калдырды. Линә Хасаншина, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган елларда шәһәребезнең Ална стадионында Мәрьям өчен хәйрия йөгерү акциясе үткәрелде. Безнең иҗат төркеме дә чараны күреп һәм йөгерүчеләр белән аралашып кайтты. Сүз Инҗи Хәсәншинага. Хәйрия йөгерү акциясында балалар да, өлкәннәр дә катнашты. Барлык җыелган акчалар 8 яшьлек Әлмәт кызы Мәрьям Фатхуддиновага операциягә җибәреләчәк. Мәрьям Фатхуддинова туганнан ук балалар церебраль параличы белән интегә һәм аңа аягында яхшы йөрү өчен Төркиядә ясала торган кыйммәтле операция таләп ителә. Хәйрия йөгерү акциясының инициаторы да шулай ук яшьтән балалар церебраль параличы белән авыручы Әлмәт спортсмены, йөгерүче Артур Сабитов булды. Аңа әлеге чараны оештырырга Алга трейл үсеше үзәге, Ансар Хария фонды һәм Игелекле Әлмәт ирекле ярдәм үстерү үзәге булышты. Мы ежегодно в летнее время проводим благотворительный забег, то есть это у нас уже второй. В прошлом году мы тоже проводили на каскаде прудов. Вот как бы стараемся таким делом помочь. В данном случае это у нас бежим мы за Марьям сегодня и собираем средства на ее лечение. Бәләкәй Мәрьямгә ярдәм итәр өчен хәйрия йөгерү акциясында барлык битараф булмаган әлмәтлеләр катнашты. Сюда пришел всей семьей, с женой, с детьми. Мы узнали о пробеге из социальных сетей, из Телеграма. Вот, как узнали, сразу решили принять, до последнего не получалось. Но в последний момент все-таки получилось, приехали сюда, рады. Считаем, что это нужное, полезное, отличное дело, помогать друг другу. Альбер, давай, 127-66.
Чара барлык катнашучыларга рәхмәт хаты, җиңүчеләргә һәм призерларга медальләр тапшыру белән тәмамланды. Әлеге хәйрия йөгерү акциясе турында сез тулырак итеп 4 август көнне кичке сәгать 8-дә чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Энҗе Хасаншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Второе место. И Хасанова Айнас. Knock, knock, knocking on heaven's door. Узган ялларда летний кубок ПАО Татнефть деп исемләнгән спорт бәйрәме узды. Ярышлар Актүбә ат спорты мәктәбендә оештырылды. Татнефть компаниясенең социаль объектында конкурс буенча узган ярышларда әлмәтлеләр дә уңышлы чыгыш ясый. Калабызның ат спорты мәктәбендә шөгыльләнүчеләр 3 алтын, 2 көмеш һәм 3 бронза медаль алып кайта дип хәбәр ителә Әлмәт районы ат спорты мәктәбенең рәсми аккаунтында. 2 атна эчендә республиканың 5 шәһәрендә урам тур узачак. Алдынгылар хәрәкәте белән урам экстрим паркы бу җомгада 28 июль көнне Татарстан парклары буенча турны башлап җибәрәчәк. Катнашучыларны ярышлар, мастер-класслар һәм бию батыллары көтә. Түбән Кама, Ярчаллы һәм Лаешның экстрим паркларында, Менделеевскның скейт паркында һәм Калабызның индустриаль скверында чаралар узачак. Әлмәтлеләр 5 август скейтбординг, BMX һәм трюклы самокатта осталыкларын күрсәтә алачак. Җиңүчеләрне бүләкләр һәм 30 августта Казанда узачак урам дип исемләнгән Урам мәдәниятләр республика фестиваленең финал этабында катнашу көтә. Турда титуллы спортчылар һәм урам мәдәнияте вәкилләре катнашачак. Проект Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы һәм Татнефть хәйрия фонды ярдәмендә узачак. Экстрим спорт юнәлешендә катнашучылары 12 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр теркәлә ала. Бүгінге шулар иде. Мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән саулыгыз.